шуның үз матурлыгы. Менә кабат карлар эреп, дөнья яңара, һәм инде чәчәккә күмелә. Хәзер без менә шундый аллы-гөлле чәчәкләргә күмелгән Чехия иленең Брно шәһәрендә. 1000 елдан артык тарихы булган. Зурлыгы буенча Чехияның баш каласы Прагадан кала 2нче урында торган. Кыскасы, Моравия краеның иң зур каласы Брнода булган сәяхәт зур вакыйгаларга бәйле. Һәм ул онытылмаслык хатирәләр калдырды. 3 көн дәвамында булган шатлыклы мизгелләргә бай очрашулар сезнең өчен дә мавыктыргыч булыр, хөрмәтле тамашачы. Брнода Татарстан мәдәнияте көннәре. Аның иң беренче көне Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының фольклор ансамбле чыгышлары белән башланып китте. Шәһәр генә түгел, безне табигать та шундый матур итеп кабул итте. Монда нәкъ бер айга безгә караганда яз иртәрәк килгән, язның нәкъ бездә менә май айы шикелле күреп торасыз, менә агачларда бөреләр, ак сары чәчәк утыра, инде агачлар кайсылардыр менә шушындый алсу матур төстәге чәчәкләр белән әйләндереп алган. Гомумән шәһәр менә шундый чәчәкләргә күмелеп утыра һәм халыкның да менә бу чех милләте бит инде. Аларны без бердә үзебезнең милләттән аермалы итеп күрмиләр. Алар нәкъ безнең татар милләте кебек безне алкышлап кабул иттеләр. Кайда гына барсак та безнең инде түбәйләттәләргә сыкланып, безнең калфакларга сыкланып, безнең киемнәребезгә сыкланып, без әле менә урам буенча монда килдек. Алар без белән ишәнәшеп китәләр елмаеп. Брно шәһәрендә Татарстан мәдәнияте көннәрен Көньяк Моравия региональ хакимияте һәм Татарстанның мәдәният министрлыгы оештырды. Безнең бара дуслык Татарстанның менә шу Южный Моравия белән, чөнки аның гейтманы бездә Татарстанда булды. Шул вакытны президент протоколлары һәм шуны үтәп без монда килдек. Татарстан белән Чехияның Көньяк Моравия өлкәсе арасында элемтәләр 2013 елда булдырылган. Без Чехия халкын, Брно халкын таныштырсыбыз килә үзебезнең сәнгать, үзебезнең мәдәниятебез белән. Тамашачылар концертны бик җылы кабул итте. Ә бит алар арасында татарлар бик аз. Дөрес, сәнгать теле һәр кемгә аңлашыла. Бик яхшы, бик матур, рәхмәт сезгә, бик зур. Нәрсә тагын әйтергә? Монда мин яшим, 36 яшь, монда торам, Брнода. Тагын нәрсә әйтергә? Университетта эшлим, яшим, бик яхшы, бу минем улым. Кызым каядыр качты, менә кызым. Бүтән татарларга бик зур сәлам. Бик килгәнебезгә шатыбыз. Шунарга күрә мин монда 15 ел торам инде, шундый кул чабуны чехлар арасында мин беренче мәртәбә генә күрдем. Әйе, беренче көннең беренче очрашуында ук бу шәһәр безне үз итте. Рәхмәт аларга. Икенче көнне без Брноның Сонат центры мәдәният комплексына юл алдык. Добрый вечер, уважаемые друзья, уважаемый господин Гетман, уважаемый господин посол, дамы и господа. Мы искренне рады, что находимся здесь, приехали к нашим друзьям. Один из самых лучших регионов Чешской Республики. И вот за это короткое время у нас сложились добрые отношения, не только в торговых, экономических, не только культурных, не только в туристической сфере, но и самое главное, у нас сложились товарищеские отношения. Я этому очень рад. Já jsem moc rád, že pan prezident Minichanov je už potřetí na návštěvě v Brně na Jižní Moravě a doufám si říct, že mezi námi nezafungovalo jenom pouto těch, kteří mají formální funkci, ale zafungovala chemie a jsem moc rád, že ho dnes mohu называть своим přítelem. Я очень рад, что господин президент Миниханов уже в 3-й раз посещает Южную Моравию.
А также я очень рад, что между нами не возникли просто обычные формальные отношения, а проявилось какое-то такое, сработала химия, и наши отношения приобрели совершенно другой, неповторимый оттенок. Здесь, в Чехии, в Южно-Моравском крае. Межрегиональное сотрудничество способствует развитию добрых отношений между государствами. Наглядный пример сегодня перед нами и непреложный факт присутствия лидеров двух ведущих регионов наших стран. Тамаша залына жиылган халыкны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Чехияның Көньяк Моравия крайы губернаторы Михал Гашек, Россияның Чехиядагы гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле вәкиле Александр Змеевский сәламләде. Залда Татарстаннан килгән кул осталары күргәзмәсе дә эшләде. Тамашачылар арасында Европа татарлары альянсының киңәйтелгән утырышына жиылган татарлар да бар иде. Бу тагын бер зур вакыйга. Концерт программасында Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле, дәүләт фольклор ансамбле җырчылар чыгыш ясады. Искиткеч горурланабыз шундый матур артистларыбыз белән, үзебезнең Республика Татарстан белән. Рәхмәт шундый бүләкләр өчен. Сыкланып карап утырдык. Зал тулы булды һәм Чехиядан килгән кешеләр дә сыкланып карап торды безнең милләтебезнең байлыгына. От концерта в восторге. Большое спасибо, огромное спасибо. Это просто восхитительный концерт. И, конечно, нам это очень помогает быть вместе, не забывать наши корни, не забывать Татарстан, Казань. Казань — это просто восторг. Я думаю, что завтра мы еще поработаем, будем говорить о том, что нас объединяет, и какие-то новые проекты будут рождаться. Я хотела бы передать огромный привет Казани, Татарстану. Спасибо вам. Шәһәрендә узган Татарстан көннәрендә менә шундый күргәзмәләр дә булды. Хәзер без шушында яшәп иҗат итүче Розалина Абделгалиеваның күргәзмәсендә. Аның әйтүенчә, ул соңгы вакытларда нәкъ менә безнең татар тарихына кагылышлы рәсемнәр иҗат итә икән. Работаю я уже много лет. По окончанию художественного училища работаю в разных жанрах и технике, стилях. Близок мне, конечно, больше всего это портрет, скажем так. Все-таки уловить эту психологию, мне это всегда бывает очень интересно. Ну и, конечно же, пейзажи, потому что мы живем уже много лет в Праге, и это такой красивый город, что выходишь и видишь эту красоту, и хочется всегда выплеснуть это на холст или бумагу. Татарстан мәдәнияте көннәре уңаеннан әзерләнгән күргәзмәдә Брно шәһәре хакимиятеннән Джерри Немес, Россияның Брнодагы генераль консулы Александр Будаев, Татарстан Республикасының мәдәният министры Айрат Сибагатуллин, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ренат Закиров һәм башка рәсми вәкилләр катнашты. Рәссам Розалия Абделгалиева җыелган халыкка күргәзмәне оештыруда ярдәм иткән өчен Татарстан мәдәният министрлыгына рәхмәтләрен җиткерде. Киләчәктә инде менә бу Көньяк Моравия белән элемтәләр тагынданып китсә, мондый фестивальләр, төрле күргәзмәләр, аерым артистларның килеп китүләре булыр дип уйлыйм һәм өметләнәм. Монда безнең даими вәкилебез дә бар. Дөресрәге Татарстанның даими вәкиле бар. Бер мизгелгә без телевидениеның мөмкинлекләрен файдаланып Чехияның баш каласы Прагага барып кайтырбыз. Татарстанның Чехиядагы сәүдә вәкиле мондагы татарлар белән тыгыз элемтәдә. Рәссам Розалия Абделгалиеваның иҗаты гел күз алдында. Алар бер гаилә. Тырга читтә янатмаска үзенең культураның, үзенең теленә и аңларга, и табырга үзенне яңа культурада, яңа шәһәрдә ул шундый әзрәк терпениедә и үзенең внутренний культурада да кирәк. Безнең представительстволарда читтә эшләгәндә
самое главное личный контакт и личный опыт. Кабат Брно шәһәренә күргәзмә булган урынга кайтыйк. Розалия Абдулгалиева төрле жанрда иҗат итүче профессиональ рәссам. Аның күргәзмәләре Алман или Австрия, Мажарстан, Чехиядә узган. Были выставки в Казани, но это уже было давно, потому что мы уже давно живем в Праге. Но, в принципе, мы планируем. Вот этот проект, он как бы объединяет любовь и к Татарстану, и к Чехии. Поэтому мы как бы тут отобрали такие работы, в которых присутствует такой национальный татарский колорит и пражские, чешские мотивы. Я также работала и сотрудничала с газетами, журналами, в книжном издательстве, поэтому очень много у меня в графике это именно книжные иллюстрации. Мне это также близко. Сделали мы работы и по образу Сюмбике, этому очень много посвящено, Старой Казани, Казанское ханство, Булгария. Потому что это история, это тоже всегда интересно, и художник, прежде чем нарисовать, передать какой-то образ, естественно, должен все это изучить историю. Татарларга бик сәлем, потому что сама я из Казани, конечно, мы очень любим Татарстан, Казань. Без Чехияның Моравия крайының иң зур каласы Брнода. Аның гүзәллегенә тагын бер кат күз салып, хозурланып алыйк әле. Шуннан да монда яз безгә карый бер айга иртәрәк килә икән. Менә Брно шәһәре безне бик күп чәчәкләр белән каршы алды. Менә мәсәлән, әлеге сап-сары чәчәкләргә күмелгән куаклыкның исеме Алтын яңгыр икән. Билгеле халык телендә шулай атала ул. Брноның үзенчәлекле тарихыннан без әле аның 1918 елны Чехословакия составына кергәнен, Бөек Ватан сугышы елларында шәһәрнең бик нык җимерелгәнен, 1945 елның 26 апрелендә җиңү көне килүен белдек. Тагын бик күп мәгълүматлар белән сүзебезне дәвам итеп була. Тик безнең әлеге сәяхәтебезнең максаты башка. Чехияда Татарстан көннәре дәвам итә. Брно шәһәре кунакларны каршы ала. Тагын бер тарихи вакыйга ул Европа татарлары альянсы идарәсенең киңәйтелгән утырышы. Әлеге халыкара ассоциациясе 2013 елда Брюсселдә гамәлгә куелган һәм Евросоюзның 17 иленнән 25 татар иҗтимагый оешмасын берләштерә. Шушы 3 ел эчендә бу оешманың инде шактый күләмле эшләре барлыкка килде. Алар күз алдында, шушы татарларның күз алдында сирәрлек эшләре бар. Зур масштаблы чаралар үтте. Гөрләтеп татарлар Рига каласында, Берлинда сабан туйлары узды. Күптән түгел генә татар оешмасының 20 еллык юбилейын бик зур күләмдә итеп оештырып, матур итеп оештырдылар. 2016 елның 7 апреле Европа татарларының утырышында Татарстан Республикасы президенты катнашуы белән дә истә калачак. Үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне саклау өстендә зур хезмәт куясыз, зур эшләр алып барасыз. Безнең тарафтан да менә Ренат Винорыч бик уңай юлны тапты. Дөрестән дә әйткәндә, сезнең фикерләрегезне, сезнең уйларыгызны ишетү безгә бик кирәк. Шуңа күрә сезнең зур хезмәтегез өчен менә шушы үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклау өстендә шундый эшләр алып барганнар өчен үземнең зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм киләчәктә дә шулай безгә күрешергә насыйп булсын, сезне ешрак Татарстанда күрергә мөмкинлек булсын. Киңәйтелгән утырышка җыелган делегатларны шулай ук Чехияның Көньяк Моравия крае гетманы Михаил Гашек, Россиянең Брно шәһәрендәге генераль консулы Александр Будаев, Россия тышкы эшләр министрлыгыннан Николай Барабанов сәламләде. Милләттәшләребез үз чыгышларында сөенечләр, борчыган мәсьәләләр хакында да җиткерде. Кыскасы, үзара аралашу булды.
Еще одно направление, которому сейчас мы уделяем большое внимание, это работа с нашими студентами-алгарышевцами. Я знаю, что Рустам Нургалевич огромное внимание тоже со своей стороны уделяет именно работе со студентами, и после нашей последней встречи с вами в Эрфурте эта связь заработала. Ребята-алгарышевцы, которые приезжают в Германию, обязательно выходят на связь с нами. Şuna göre sizin bu tırşıklarınızda hem Tatar meselesine her daim irtibar vermemizde bir rahmet. Biz Tataristan'ın Prag'dagi Tatarını tanıtı işlerini her türlü yerden öterge hazırız. Benim bir problem yok. Ülken neden son, şuraşudan son bir zor ko'ngilli narsa bo'ldi. Bilasiz, bundan bu aprel ayında Turek işler başlanadi. Bugün şunday oturuşta Allah'a şükür mına jıyıldık, bik motor gına oturabız. Bugün oturgan günleri yokka çıkmasın, rezultatı bulsun bik yaxşı. Meni әби бабай öğretken Tatarша, обычайларын unutmaganmın. Tırışan balalarını öğretirge, внукларını şulay Polşadagi balalarını Tatarша öğretemin. Ana da gruplanam. Allah bilse, tağın şulay görüşürge yazsın, tağın şulay abarırga yazsın işleri bizne. Bizning Litvada hem başka illərdə yakşemek məktəbləri yaxşı gına işlep kiler. Biz formal bulmagan bilim beru dep atalgan bir yöneliş boyunca işleybiz. Hem mında köp yaşlar kiler. 15 yaştan 30 yaşga kadar yaşlar şu programma boyunca katnaşıp bir ilge toplanıp 5-6 ilden kilgan kimler 10 ilge kadar anda Tatar halkının gırıf adetleri, tarihi, kulturası propagandala. Onlar Tatarcha aralaşalar. Hem şu ilinin de kulturusunu öğrenirler. Hazırki vakitte Litva'da balalar için 5 Tatar sınıfı işliyor. Biz Tatar sınıflarının Litva Konstitusiyasının 37. maddesine negizleri başka. Tatar dili okuduğu için bizim dersliklerimiz var. Lakin onlar birisi de bizim şartlarga yaraklaşmagan. Ana dilin, medeniyet, örf adetler aşağı saklauda O'zishchan san'at kollektivlarimizning rollari bek zo'r deb hisoblayman. O'zishchan kollektivlarga master klasslar berish uchun Tataristondan bilgichlar jibarishni so'raymiz. Tatariston yil chiqimlari bilan bo'lishsa, yashash chiqimlarini bizga olarga hozir. Narsani nechuk o'zgartirib bo'ladi, nega yordam ko'rsatib bo'ladi? Akademiya nauqning ishi bo'yicha, parlament ishi bo'yicha bu yo'nalishda Baksında bir zor ihtiyaç bilen ilerlerimiz sizge haber veririz. Rahmet sizge. Утырышның беренче өлешен тәмамлап, Татарстан Республикасы президенты Эстониядан Фәүзия Хадиуллинага, Болгариядан Альбина Валиевага, Европа татарлары альянсы җитәкчесе Флюр Шариповка Татарстан Республикасы президентының рәхмәт сүзен тапшырды. Бу алдагы җыелышу тагын безнең татар милләтен, Европада яшәүче татарларның кишен тагыдан ныгытуга юнәлдерелгән булып чыкты. Һәм шатлыклы вакыйга, чөнки Татарстаннан бик күп кунаклар килгән иде. Әмма менә безнең президентыбызның бу очрашуда катнашуы әлбәттә безнең өчен зур бүләк дип уйлыйм мин. Чөнки алдагы эшләребездә аның катнашып безгә мөрәҗәгатьләре, киңәшләре эшебезне матур итеп дәвам итәргә, туган телебезне сакларга, үзебезнең татарыбызны яратып, хөрмәт итеп яшәргә, дәвам итәргә зур бер терәк булып тора. Һәм бүгенге бүләкне мин үземә генә биргән бүләк дип санамыйм. Чөнки бу безнең альянсның фән һәм мәгариф буенча эшләгән эшләрен президент тарафыннан югары бәяләнү дип саныйм. Россия төбәкләрендәге милләттәшләребезнең бердәмлеге инде күптән билгеле. Без 20 елдан артык шушы бердәмлекне булдыру өчен аерым Сибирләр Ирак көнчыгыш белән аралаша, Сибирләр Урал белән аралаша, бер-берсе белән нык элемтәләрдә торалар. Ә менә Европа илләрендә шуңа ирешү ул безнең күптәнге хыялыбыз иде. Менә ул ниһаять тормышка ашты. Европа татарлары альянсы идарәсенең киңәйтелгән утырышы 2 өлештән торды. Чыгыш ясаучылар Евросоюзга кергән
җиткән илләрдә татар мәдәниятен саклау һәм үстерүдә татар эшмәкәрләренең роле, татар халкының этномәдәниятен туплау, берләштерү һәм үстерүдә татар матбугатының роле, халыкара эшчәнлек турында сөйләде. Яңа фикерләр белән монда килдек инде. Аннан соң уйлыйбыз яңа проектларны бөтен Европада хәзер оештырырга. Карыбыз бүген минем коллегалар белән очрашкач, шуның турында сөйләшәбез һәм уйлыйбыз бу проектларны Совет Европа белән реализовать итәргә инде. Менә бүген без бик шат, президент без Татарстандан килгән. Гетман булды, бик шат. Ну, вопрослар зур, но основной вопрослар ул инде телне сакларына кергән. Мәдәният безнең мәдәниятне. Шушы урында Брно каласыннан ерак түгел Венгрия иленә дә барып кайтыйк әле. Аның сәбәбе бар. Көчле, куәтле, киң Дунай елгасы буе. Без Венгрия иленең баш каласы Будапештта. Мажарстан баш каласында татарлар күп түгел. 2 ел элек Алифба оешмасы барлыкка килгән. 50 татар беләм. Бар очрашабыз, сабанту эшләдек, татар көньядән эшләдек, ана теле программасында без татар телне укыйбыз. Бик мөһим бу. Без монда татарларны бик яраталар. Они считают, что у нас, если мы даже не родственники, но, по крайней мере, мы наши предки жили в одной деревне. Венгрияның баш каласы Будапештта Татарстан көннәре менә шушы искиткеч концертлар залында бүген безнең милләттәшләребез очраша. Для нас большая честь приехать с нашей программой, привести частичку Татарстана. И, конечно же, Татарстан – один из ведущих субъектов нашей большой России, Российской Федерации. Это национальная республика. В мире согласия мы живем уже столетиями. Шара Вигада концерт залында узды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннаханов мәдәният өлкәсендә Татарстан-Венгрия багланышлары бик мөһим. Татарстан күп милләтле республика. Анда гасырлар буена төрле милләт халыклары дус һәм тату яши дип билгеләп үтте. Катнашучыларга сәламләү сүзе белән Россия Федерациясының Мажарстандагы гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Владимир Сергеев, Венгрия кеше ресурслары министры Залтан Балок мөрәҗәгать итте. Концерт башланыр алдыннан Татарстан Республикасы турында фильм күрсәтелде. Тамашачылар алдында Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле, дәүләт фольклор ансамбле җырчылар чыгыш ясады. Соңыннан без тамашачылар белән аралаштык. Дөньяда торган татарларга телим, чтобы алар очрашсыннар. Елга бер бу гуртта, теге илдә, бу илдә очрашырга кирәк татарларның, чтобы телне онытмаска. Культураны онытмаска. Балама концертны бигрәк күрсәтәсем килде. Шул чаклы матур, онарга бик ошады. Рәхмәт. Инде кабат Чехияның Брно шәһәрендә узучы Европа татарлары альянсы идарәсенең киңәйтелгән утырышына күчик. Без хәзер бергә бер зур проектны Европа Союзга берәбез, парламентка. Ул тарих өчен, ул телен безнең өчен. Утырышта Европа татарлары эшмәкәрләре клубын оештыру, Болгарияның Варна шәһәрендә Евразия эзләнүләре өчен халыкара фәнни үзәк төзү, Франциядә нәшер ителүче перспектива журналына татар телендә кушымта булдырырга ярдәм итү һәм башка фикерләр дә яңгырады. Будучи уроженкой Казани, все-таки иногда в нашем русско-французском журнале тоже мне очень приятно рассказывать о моей родине. Фикерләр күп булды. Мәсәлән, Монакодан Резида Әхмәрова Европа татарлары альянсының сайтын тәкъдим итте. Татарлар күбәйде минем өчен. Бер-беребез белән аралашып торабыз, кунакка йөришәбез, күчтәнәчләр барышабыз. Менә һәр Монакодагы татарларны җыештырып, Алла бирсә, Парижга, Сабантуйга барырга җыенабыз. Европа татарлары альянсы идарәсенең киңәйтелгән утырышы резолюциясын кабул итү белән тәмамланды. Ә соңыннан Габдрахман Абсалямовның Ак чәчәкләр романы буенча куелган фильм презентациясе узды.
Biz Бөтен татар конгрессы исеменнән бүгенге киңәйтелгән утырышта катнашучыларга уңышлар телибез. Киләчәктә дә шулай бердәм булсыннар. Киләчәктә дә шулай милләтебезнең иң асыл сыйфатларын саклап, туган телебезне саклап, гореф-гадәтләребезне яңадан тыргызып, бу дөньяда яшәргә насыйп булсын иде. Амин. Европаның үзәгендә урнашкан, әле дөньяга халыкара фейерверклар парадын уздыручы буларак танылган кала безне шаулаган язгы чәчәкләре белән озатып калды. Инде ул хәзер Европа татарларының очрашып матур гамәлләр хакында сөйләшү урыны булып та тарихка керде. Бу зур вакыйга хакында озак еллар сөйләнер һәм ул безнең киләчәк буынның горурлыгы уянуга тагын бер сәбәп булыр. Рәхмәт сиңа халкым.